Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бездә бүген кунакта Әстерхан егете Ринат Бикшураев. Ул Әстерханның Нариман районы Кәменни рус телендә Линейная авылыннан. Авылның бай тарихы бар. Анда күпчелек татарлар яши, татар телендә сөйләшә. Минем әңгәмәдәшем Ринат өчен дә татар теле тормышында төп тел. Ул Инстаграмында саф татарча гына алып бара. Һәм нәрсә язылган соң монда дип сораучыларга татар телен өйрәнә башларга вакыт инде дип Шаяру Катыш җавап бирә. Бүген без Әстерхан татарлары Татарстаннан читтә туган телне саклау, үстерү, авыл тормышы, җан исәп турында сөйләшербез. Хәерле көн, Ринат. Әстерхан якларында ни хәлләр бар? Карбызлар өлгерәме? Assalamu alaykum, исәннәрмесез? Кайнар сәламнәр юллыйм сезгә Астрахань өлкәсеннән. Тормышлар Аллага шөкер бик әйбәт. Карбызлар инде өлгереп, хәзер инде менә кизгелек уңышларны җыярга торабыз. Менә инкыйлабка кадәр Әстерхан татар мәдәнияте һәм иҗтимагый тормышының зур бер үзәге булып торган, Низамия мәдрәсәсе эшләгән, татар телендә гәзитләр чыккан, Әстерхан халык театрына нигез салынган. Ринат, сезнең гаилә тамырлары кая барып тоташа? Ата-бабаларыгыз күченеп килгәнме монда? Әллә инде гомер буена шушы якларда яшәгәнме? Siz үз менә шушы ата-бабаларыгыз турында беләсезме, аны өйрәнгәнегез бармы? Безнең авылыбыз Кәменни авылы урнашкан Нариман районында, сез инде әйттегез башта, сүз башында. Менә минем әби-бабаларым, борынгы әби-бабаларым инде барчасы да күптән 1790 елда салынган авылга күченеп килгән булганнар. Һәм шул вакыттан алып минем туганнарым bir кайда күченмичән, хәзерге хәтле без монда тормыш кичерәбез һәм без үзебезне төп Астрахань өлкәсендә яшитергән халык дип хис итәбез. Безнең әби-бабаларыбыз тарихын без беләбез. Төрле инде яктылардан караганда төрле версия дип әйтергә була бар. Мин бер укыган идем, бездә монда бер борынгы китап бар. Ялгыз Иван вакытында әле безнең борынгы инде әле алдан ук инде безнең авыл урнашмаган вакытта әле Ялгыз Иван вакытта безнең шу борынгы милләттәшләребез, безнең әби-бабаларыбыз биек югары Волгадан түбән Волгага төшеп килгәннәр дә. Һәм инде менә әйтәм бит 1790 елда нигез салынган безнең авылыбызда монда. Biz берничә авыл монда янәшә тора. Шул безнең инде Кәменни авылы, безнең күрше авыл Яңы авыл, Туркменка дип русча әйтелә. Аннан бара Картузан авылы, Курченко русча һәм Яңгәскәр авылы, шулай ук Яңгәскәр дип русча әйтәләр дә. Без менә шул Нариман районында 4 авыл бергә янәшә, бергә булып, бердән булып яшибез. Сез татар телендә бик матур сөйләшәсез. Авыл кешеләре дә татарча сөйләшәме? Менә сез әйткән авылларда да татарча сөйләшү бараймы? Аңламыйча. Әлбәттә, бездә хәзергә хәтлем сөйләшәләр. Әйтеп китергә кирәк инде, олы, зур буыннар сөйләшәләр. Кызганычка каршы яшь үсмерләр, яшь буыннар хәзер татар телен оныта башладылар. Торганы русча гына кулланалар, шусы инде бик кызганыч хәл дип хис итәм мин. Калган авылларда да татар теле әле бар, ышанып каласы килә, булыр да. Ләкин безнең авыллар бер-берсенә янәшә якын торсалар да, без бер-берсебез белән инде аңлашабыз, сөйләшәбез инде, ләкин бездә бар төрле диалектлар. Шусы да бик кызык. Менә шул Картузан авылын гына инде алыйк. Безнең инде арабыз монда 10 километрлык гына әйтик. Аларның сөйләгән сөйләше, сүзләрне әйтеп чыгарган, алар ничек тартып сөйлиләр. Без инде бераз катырак сөйләсәк, алар шулай йомшак гына әйтеп, шул сүзләрен сөйлиләр. Бик шул кызык. Әйтәм бит инде, менә шул гына инде бик борчый. Яшь буыннар, яшь үсмерләр нигәдер татар теленә тартылмыйлар. Урамнарда хәзер мин игътибар итәм, русча гына кулланалар. Кайчан инде мин аларга әйтәм, ник русча сөйлисез, татарча сөйләгез. Алар борчыла башлыйлар, баш тарталар, сөйләшми китәләр. Шулай инде нигәдер менә шулай.
Болай менә инде әлбәттә без татар телен сакларга тырышабыз. Гаиләдә, тормышта төрле инде хезмәтләр эшләгәндә торган татарча сөйләшеп тырышабыз. Шул гына инде безнең татар телен хәзер монда авылларда саклап тора. Мәктәпләрдә татар телендә укыту мөмкинлеге бармы? Бәлки предмет буларак керәдер, туган тел предметы буларак. Менә мин мәктәпкә урнашканда, беренче сыйныфта, 99 ел иде ул, безне укытып маташтылар бер ел, туган тел дигән бездә инде шул бар иде, шундый укытучысы да инде шундый дәрестә кереп маташты. Һәм бер елда үтмичән шушы телне, шушы укытуны бетерделәр, тәмам булды. Һәм хәзергә хәтлем безнең авылыбызда мәктәпләргә кызганычка каршы татар теле, туган теле өйрәтелми. Ни сәбәпле өйрәтелми? Укытучылар юкмы? Мөмкинлек программада бит мөмкинлек бар инде, барыбер предмет буларак булса да өйрәтеп була. Мин бер тапкыр бер хатын белән поездда бергә бардык, рус хатыны. Һәм бик укытучы дәрәҗәсе анарда бар икән. Һәм инде ул сөйли, мин ди 70нче елларны ди сезнең ди мәктәптә ди хезмәт иттем ди, укытучы булып ди. Һәм ди кичәге кебек хәтерлим ди, бездә ди җыелыш булды ди, ата-аналар җыелышты ди, без укытучылар җыелыштык ди. Һәм торды ди, шундый сорау ди, татар телен ди кертергә кирәкме ди укытырга, туган телен кирәкме укытырга мәктәпләрдә ди. Һәм барысы ди 100% ди баш тарттылар ди туган телдән, әйттеләр, безгә татар теле укытырга кирәкми, без болай да бик әйбәт, бик саф итеп беләбез дә, сөйлибез дә, безгә рус телен күбрәк өйрәтсәгез файдалырак булыр дип әйттеләр ди. Мин ди шунда ди бик гаҗәп биттем ди, ничек инде ди үзләре татарлар үзләре үз телләреннән баш тарттылар дип гаҗәп биттем ди. Һәм анардан битәр минем тормыш иптәшем, минем хатыным безнең авылдан булмаса да, шундый ук татар авылы, Икрянинский район бездә монда бар, Астрахань өлкәсендә, шундый дәрәҗәле биек исемле авыл, Яңы Болгар авылыннан, саф татар авылыннан ул минем тормыш иптәшем. Берничә ел элек аларда яңгырады бик зур вакыйга, аларның авыллары 100 ел тутырды. Һәм шуларга тапшырган китап чыкты, аларның тарихлары белән. Шунда мин кызыксынып инде укыгач ул китапны, шунда бер изеген хәтерлим, анда язылган. Шулай 60-70 елларны аларның мәктәпләренә кергәч үк нигезендә зур хәрефләр белән шунда җөмлә язылган булган. Бу мәктәптә татарча сөйләшмиләр дип. Русча язылган, здесь по-татарски не разговаривают. Шундый менә бик каты пропаганда булып инде берничә буын шундый пропаганда астында яшәп, хәзер инде менә шуңа күрәдер инде без шундый уңышлар күрәбез. Хәзерге вакытта шундый пропаганда булгач, безнең яшь үсмерләр, безнең шул ук инде ата-аналар ничектер тартылмыйлар, безнең татар телен сакларга тырышмыйлар. Үзләренең балаларына да өйрәтмиләр, никтер өйрәтмичәкләр дә кирәкләмиләр дип әйтим. Шушы татар телен никтер кирәкләмиләр. Безгә инглиз теле бигрәк кирәгрәк дип әйтәләр, һәм рус теле торганы бит инде русча куллангач, без бит инде шундый хакимияттә яшәгәч, алар инде шушы телләргә күбрәк тартылалар. Татар теле, туган теле инде ул бытовой тел дип инде хис итәләр. Шусы бик кызганыч. Мәктәпләрдә өйрәткән булсалар инде бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Чөнки безнең милләтләр генә түгел, башка инде яшәүчеләр дә безнең телебезне кадерләп, белеп инде яшәгән булыр идек. Әйтеп китергә кирәк, бездә менә шимбә көненнән алып мәчеттә ачылды мәдрәсә. Ул башланган инде бездә 3 ел алдан. Һәм инде моны пандемия белән, агызыгы белән инде тукталышты да, хәзер инде моны укыта башладылар гарәп теленә һәм ислам диненең нигезләренә, һәм анардан битәр инде татар телендә укыта башладылар. Яшьләр дә, олы халык та, төрле милләтләр дә килеп өйрәнергә мөмкинлекләре бар. Аллага шөкер, менә шундый бездә бик вакыйга дип әйтергә була инде, безнең авылыбызда булды. Әкрен генә Аллага шөкер эшләп килә мәчетебез. Азанлы авыл бездә, мәчетле авыл, имамыбыз да бик әйбәт укып чыккан, анарга аерым зур рәхмәт әйтәсе килә.
Бу уңайдан Татарстанны да мисалга алып китәсем килә. Теге 2017 елда мәктәпләрдә татар теле кысрыклап чыгарылганнан соң һәм ул теге мәҗбүри укытылмаганнан соң, укытылмый башлаганнан соң иң беренче булып Татарстан Диния нәзарәте мәчетләрдә татар теле курслары алып бара башлады. Һәм бер артлы инде менә шушы 3 ел эчендә берничә мәдрәсә татар телендә белем бирүче мәдрәсәләр ачылды Татарстан буйлап та. Ягъни без теге элекке вакытлардагы вазгыятькә кайтабыз ахырыймы? Без электән дә мәчетләр һәм мәдрәсәләр ниндидер татар мәгариф үзәге булып торган. 2017 елны шушындай хәбәрләрне ишетеп бик борчыды безне ул хәбәр. Чөнки без бик горурлана идек, без белә идек, Татарстанда инде татар теле бик зур дәрәҗәдә, бик зур урында дип инде рәтләп килә бөтен мәктәпләрдә. Без аны белә идек, без монда ярак яшәсәк тә барыбер Татарстандагы хәбәрләрне, хәлләрне инде белеп яшибез. Һәм бик борчыды 2017 елны. Инде хәзер уйлыйбыз, әгәр инде Татарстанда шулай кимсетәләр, Татарстанда инде шулай татар телен әрәм итәләр, шулай инде шундый хәлгә китергәч, без инде монда аерым яшәүче милләттәшләр, без инде татарлар инде яшәп, үзебез инде күптән калдык. Хәзер инде менә безгә чынлап та икеләтә вазифабыз арта, безнең татар телен саклап калырга, үзебез калгач монда. Шундый хисем миндә. Ринат, сез Инстаграмны да татар телендә генә алып барасыз һәм гәрчә кайбер постлар астында русчага тәрҗемә итәле дигән язулар күренә. Сез бит инде барыгыз хезмәттәшләрегез дә урыс телле кешеләр, сезнең аралашкан даирәдә барыбер рус телле кешеләр күп. Һәм алар моның өчен сезне шелтәләмиме, берәр ничек ачуланмыймы? Гомумән сез татар Инстаграмы белән танышмы? Ул берәр нинди нәтиҗәгә китерергә мөмкинме менә шушы татар Инстаграмы Татарстанда үсеш ала хәзерге вакытта. Аудитория җыела кебек барыбер. Мин инде үземне бер инста-блогер дип хис итмим инде. Мин инде әлеге татар малай дигән инде кеше бар бит инде безнең блогерыбыз танылган Василий тракторист. Анда инде без карыйбыз. Мин алар янында булмыйча күндә. Миндә андый максатым да юк. Ни өчен мин үземнең Инстаграмым татар телендә алып барам? Әлбәттә инде аның махсус итеп мин башладым. Чөнки без бит инде яшь буыннар, яшь үсмерләр бит инде торганы социаль челтәрләрдә катнашабыз, үзебезнең вакытыбызны бик күп анда калдырабыз дип әйтеп, көненә бер булса да кирип карыйбыз, нинди кызык хәбәрләр бар икән. Һәм инде шушы бер фикер уйыма килде. Татар телендә инде үземнең Инстаграмдагы битемне алып барырга. Нигә? Чөнки һәрбер кешенең инде инста гомерен дип әйтим караганда, рус телендә ул бит инде кызыксындырмый. Менә шул русча инде Инстаграм арасында минеке дә инде кысылса, шунда менә татарча миңа калса инде ул бик кызыксындыр. Әлбәттә, хәзер инде мин күрәм, шундый руслар да, башка милләтләр дә миңа директка язалар, минем танышларым, минем якташларым, имеш Ринат, нәрсә дип инде син монда яздың, менә шулай интрига безнең йөрәгебезгә имеш салдың, безгә инде тәрҗемәсен әйт. Шуңа күрә инде хәзер мин татарча язып, астында инде русчада тәрҗемәсен яза башладым. Бик күп халык, бик күптә инде әйтергә инде ярамый, миңа инде ул бик күп дип инде күренә шулай ук. Язалар, белешәләр. Әлбәттә, кашан инде мин шуны бер кызык сторис салсам, шулай татарча бер-ике сүз язып куйсам, Юрий шулай әйтәм инде, бер-ике сүз сториска язып куям татарча. Безнең инде бергә яшәүче башка милләтләр инде сорау өчен, ни зат дип, нәрсә дип инде монда язып куйдың дип. Шундый менә сораучылар хәзер бар. Әйтеп китәсем килә, мин бер нинди дә инста-блогер түгел, инде мин үзем гомеремне, үземнең тормышымны шушы Инстаграмымда инде күрсәтеп, шул татар теленә инде күчердем дип әйтим. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Ринат, сез авыл җирендә яшисез. Ничек анда ул якларда, авыл җирләрендә яшәү, тормыш итү, акча эшләү дип әйтим инде, гаилә алып бару, сезнең зуррак шәһәргә күчергә мөмкинлегегез яки теләгегез юкмы? Гомумән, ничек яши андагы авыллар? Безнең Астрахань өлкәсе үзе бик кызык җирдә тора.
көнчыгыш ягыннан безнең өлкәбез Казахстан хөкүмәте белән күрше булып тора. Көнбатыш ягында Калмыкия Республикасы белән без янәшә торабыз. Көньяк ягында бездә инде Каспий диңгезе, шунда инде безнең инде бик танылган инде Иделебез дә шунда кушыла торган җир. Безнең җиребез бик кызык. Һәм инде безнең авылыбыз да инде урнашкан шундый бер күлле сулы җирләрдә. Ләкин табигатыбыз чынлаганда бездә Татарстаннан аермасы бик зур. Бездә андый яшелчелек, андый урманлык юк. Бездә бигрәк инде иссе җәйләр була, салкын кышлар була. Шуңа күрә безнең үсемлекләр, безнең табигатыбыз бераз кырыс дип, бераз ярыллак дип әйтим. Ләкин барыбер мин үземнең торган җиремне бик яратам. Бик аның белән мин горурланам. Һәм тормышларыбыз да инде бездә инде шундый гади татар авылында дип инде уйлыйм. Хәзерге вакытта мин әйтеп китәргә кирәк, тимер юлда хезмәт итәм. Мин беренче Астрахань дигән станция, тимер юл станциясе бездә бар. Шуның җитәкчесенең урынбасары булып хезмәт итәм. Шәһәрдә. Ләкин шәһәрдә хезмәт итсәм дә мин барыбер шимбә, якшәмбе үземнең ял иткән көннәремне, хәзерге вакытта без пандемиядә инде самоизоляциягә күчтек. Мин менә торганы инде авылда гына инде яшим. Үземнең авылымны бер нәрсәгә дә авыштырмыйчакмын. Зур шәһәргә китергә миндә шундый максатым юк. Миндә шундый хыялым юк. Монда гына авылда гына яшисе килә. Ләкин тормышлар безнең инде зур буыннар колхоз вакытында колхоз гирләп торган бездә инде монда. Хаманга хәтле шушы колхозны сөйлиләр дә торалар, әйләндерәләр дә сөйлиләр. Тик чынлап та ул инде кичле шундый оешма булган. Аларның инде яшьлекләре шунда үткән. Хәзер ул колхоздан инде бер нәрсә дә калмады. Хәзер аерым фермерлар үзләренчә бүленеп китеп хезмәт итәләр. Шушы авыл хуҗалыклары белән инде шөгыльләнәләр, авыл өстендә яшәп инде нәрсә белән тагын шөгыльләнергә була. Маллар асрыйлар, бездә шушындый кырыс һава торышлары булгач, бездә куйлар асрыйлар, чыдамлы куйлар, шушындый махсус тыкымлы. Һәм маллар асраганда бездә калмык нәселе дип әйтергә була. Шушындый чыдамлы маллар бездә тоталар. Әлбәттә инде әйтеп китәргә кирәк, бездә үсемлекләр, шундый махсус үсемлекләр үсә. Безнең инде карбызыбызны безнең хөкүмәткә түгел, бөтен дөньяда инде белә дип әйтергә мөмкин. Чынлап та инде Астраханда үскән карбызы ул балдан төшерәк, дарманнан инде файдалырак дип әйтергә мөмкин. Помидор үстерәләр. Бездә чынлап та сыйфатлы туфракта инде шундый кояшлы һава астында үскән үсемлекләр бик тә файдалы дип уйлыйм. Ләкин әйтеп китәргә кирәк, хәзерге вакытта менә берничә ел дип әйтим, 10 ел бик авыр, үстерергә авыр түгел, үстергән уңышны итергә җир юк. Кадере юк, бәясе юк. Шуңа күрә фермерлар бик аяныч хәлгә калып баралар. Миндә инде шундый бер хыялым да бар инде. Бездә монда үсәтергән үсемлекләрне шул Татарстанга да иләшергә булмас микән дип инде шәт монда помидорларны да, шулык инде кавыннарны да инде без риза Татарстанга иләшергә, Татарстанга инде җибәреп инде безнең милләттәшләребезне куандырырга. Монда без үстергән уңышлар чынлаганда берәүгә дә кирәкми. Бәяләр бик әс, шуңа күрә файдасы күрә алмыйлар. Безнең халык бик тырыш, бик эшчән булсалар да үстерә беләләр, әйтәм бит, шул кая итергә үзенең уңышларын итә белмиләр. Шуңа күрә яшь буыннар калага күченеп китәләр, шунда хезмәт эзлиләр, китәләр инде Сибир якларына да инде бик зур акча эзләп дип әйтим. Шундай киткән халык бар, мин инде башка халык белән дә инде башка җирләрдә яши торган халык белән сөйләшеп, бөтен җирдә дип инде шулай әйтәләр, шундый хәл хәзер дип инде шулай. Әмнә сезнең татар конгрессы белән элемтәгә чыкканыгыз яки алардан нинди дә булса ярдәм күргәнегез юкмы? Анда бит инде эшмәкәрләрне дә җыеп сөйләшәләр алар кай вакытта дигәндәй. Бәлки шулар аша оештырып буларга мөмкиндер. Бездә Астраханда берничә милли оешмасы эшләп килә. Дуслык дигән шундый ишеткәнсездер инде шәт бар. Ул инде төрле җыеннар ясый, төрле концертлар үткәрә.
берничә ел элек безгә монда Астрахань шәһәрендә Муса Җәлилгә һәйкәл дә куелды. Астрахань өлкәсендә 74-нче мәктәпкә Габдулла Тукай исеме бирелде. Шунда факультатив рәвешендә татар теле дә өйрәтелә. Бер генә мәктәп бездә Астрахань шәһәрендә инде мин әйтәм, өйрәтелә татар тел. Аларның эшләрен инде без шул яктан гына күрәбез, әмма мин үзем фикеремне генә инде әйтәм. Кайбер халык минем фикерем белән килешмәс. Безнең авылда чынлаганда аларның эшләрендә һәм инде бөтен дөнья татар конгрессының эшләрен ярдәмен күрмибез без. Шул ук инде татар теле бит инде укытылмый безнең мәктәптә. Алар бит инде чыгарга мөмкин. Шундый фикер белән, шундый инде аларда мөмкинлекләр күбрәк дип инде мин уйлыйм. Безнең ачырга шундый татар теле укыта торган шундый затлар бирергә, мәктәпләр ачырга. Әйтеп китәсем килә, хәзер менә исемә төште. Бик шуны бездә бер кызык вакыйга булды. Бер 5 ел элек безнең авылга, безнең Нариман районы машина бүләк итте. Безнең җитәкчебезгә инде йөрергә кирәк, инде төрле җыеннарга, төрле җирләргә бит инде машина кирәк. Безгә шуның өчен инде ул бүләк итте. Ләкин берничә вакыттан соң шу машина юкка чыкты. Аны тартып алдылар нигәдер, инде мин аның төп җирен белмим. Машинасыз калгач, без бөтен авылыбыз белән инде җыелып килештек. Рөстәм Минихановка хат язырга. Яздык инде безнең борчыларыбызны һәм инде менә шушы безнең проблемабызны, имеш без менә татар авылында монда яшибез, үзебезгә үзебез калдык һәм инде безне менә кимсетеп, безнең машинабызны тартып алдылар. Ярдәм итегез. Чынлаганда инде китмәдек без ярдәм иткәнебезне, ләкин берничә вакыттан соң безгә Рөстәм Миниханов безгә бүләк итте машина һәм хәзерге хәтле менә шу машина белән инде безнең җитәкчебез йөри. Бик шатландык без шунда, бик куандык. Ник бик шулай шатланырга? Чөнки бит инде Рөстәм Миниханов республиканың җитәкчесе, анарда инде үзенең проблемалары җитеп кала. Без инде монда ниндидер бер кичкенә генә авылдан Астрахань өлкәсендә үзебезнең проблемаларыбызны анарга күрсәтеп, инде ярдәм сорадык. Ул безнең ярдәмебезне күреп, безгә шундый менә бүләк итте. Бу теге авыл советы җитәкчесе турында сүз бар. Авыл җитәкчесе, авыл совет җитәкчесеннән. Бик кызык. Менә бу теге Минихановка хат дигәннән бер нейне искә төшереп китәсем килә тагын. Әстерханда Явыз Иванга һәйкәл кую турында сүзләр бара башлады соңгы елларда. Татар җәмәгатьчелеге шулай ук бик күп хатлар язды инде Әстерхан татарлары. Нигә дә Минихановка да хат яздылар, Әстерхан җитәкчелегенә дә хат яздылар. Әлегә ул сорау тукталып тора. Сезнең бу уңайдан фикерне беләсе килгән иде. Ничек чынлап та ул кирәкме мондый һәйкәл? Ни өчен аны куярга уйлыйлар? Һәм гомумән һәйкәлләр кую бүгенге көндә нәрсә ул? Ни өчен куялар инде? Аның максаты инде бер генә, Явыз Иванның инде дәрәҗәсен күтәрер өчен, тарихны белер өчен дип имеш. Яки дөрес тарихны безгә бит инде өйрәтмиләр бит инде. Нигәдер менә ничек безне кимсеткәнне, ничек безгә имгаләткәнне бит инде сөйләмиләр. Бердә безнең татар милләте нинди зыян күргән ул Явыз Иваннан, шушыны бит инде бердә җәмәгатькә чыгарып әйтмиләр. Әлбәттә инде безне ул бик борчый, һәйкәл куйсалар безнең шәһәрдә. Чөнки без милләттәшләр, безнең инде әби-бабаларыбыз борынгы бик күп зыян күргәннәр. Татарстанда бит инде мин беләм үтә хәтер көне дигән көн елына бер генә ахыр була ул. Һәм шул хәтер көндә инде шушы сораулар күтәрелә, шушы тарихны онытмас өчен инде җыелышмалар шундый була. Явыз Иванга һәйкәл куйсалар дип инде мин уйлыйм, ул безгә шундый плевок в спину дип инде әйтергә урысча әйтсәм була дип уйлыйм. Чөнки тарихыбызны инде белеп торырга кирәк, үз тарихыбызны һәр чакта хәтерләп торырга кирәк тә, үзебезнең инде дошманнарыбызны да инде әйтим инде бергә кирәк һәр чакта, һәм инде анарга бернинди дәрәҗә күрсәтмәскә кирәк дип мин шулай хис итәм. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Ринат Бикшураев белән Әстерхан татарлары, Әстерхан хәлләре турында сөйләшәбез. Ринат, киләсе елда
Русиядә җан исәп уздырылачак. Ул инде быел ук уздырылырга тиеш иде. Халык санын алу, халык исәбен алу. Соңгы вакытларда моны да сәясиләштерергә тырышу омтылышлары сизелә кебек. Әйтик, Русия Фәннәр Академиясының этнология һәм антропология институты директоры Галим Валерий Тишков татарларны берничә төркемгә бүлеп карарга тәкъдим итә. Ягъни Себер татарлары, Керәшеннәр, хәтта Кимишәрләр, Әстерхан татарлары һәм башкаларында татар-башкорт дип язу мөмкинлеге булдыру. Сез үзегезне кем дип хис итәсез? Татармы, Әстерхан татармы, йорт татармы, Нугайманда, Әстерханда шундый ук ниндидер каршылыклы фикерләр йөри соңгы дәйме? Сезнең даирәдә мондый сөйләшүләр бармы гомумән? Кем дип язылырга дигән сораулар туамы? Әлбәттә, без шушы хәлне, шушы хәбәрләрне ишеттек. Безне татарларны инде берничә төркемгә бүләчәкләрен. Без аның максатын инде аңлап торабыз, ни өчен ул эшләнә. Biz татарлар инде безнең хакимияттә икенче урын булгач, кемнедер инде күрәсен ул борчый, шуның өчен төрле эшләргә, төрле төркемнәргә безне бүлеп, безнең дәрәҗәбезне түбәнәйтеп, безне инде таратып чыгарга өметләнәләр дип инде мин уйлыйм. Безнең фикеребез ул, гаилә арасында ул теманы да сөйләштек. Һәм бик борчый, чынлап та бюллетеньдә, кәгазьдә шушындый әгәр гадлар булса, мин инде үземне һәм барчабыз да инде без үзебезне торган татар дип инде хис итәбез. Нинди мин астраханский татар. Әлбәттә без ничә йөз еллар, ничә гасырлар инде Астраханда яшәсәк, барыбер мин үземне Астрахан татары дип хис итмим. Мин үземне татар дип хис итәм. Андый бүлешләр, андый төркемнәргә безне бүлеше, мекасан эше бик яман. Чөнки әйтәм бит инде бердәнлекнең, бергәлекнең, шушы инде сүзнең максаты бетә шунда. Әгәр халык үзе милләтен ниндидер башка бер төркемнәргә инде бүлә башласа, без инде бергә булырга тиеш, бердән булырга тиеш, һәр чакта инде кишләнеп торырга тиеш, үзебезнең тарихыбызны белергә тиеш, үзебезнең телебезне сакларга тиеш, һәм инде үзебез бер зур югары милләт булып яшәргә тиеш дип уйлыйм. Чынлап та бердәмлектә көч дип юкка гына әйтмиләр. Зур рәхмәт сезгә шушы фикерләрегез өчен, Ринат. Шундый авыр вазгыятьтә дә балаларын татар телендә, туган телләрендә тәрбияләргә омтылучы кешеләр барлыгын белеп тору бик куанычлы хәл. Сезгә зур рәхмәт минең белән әңгәмәгә чыкканыгыз өчен. Мин бик шат. Бергә булыйк, бердән булыйк. Сау булыгыз. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында һәм шулай ук Яндекс.Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.